Хәерлегә булсын. Менә э, авторлар да бит гел шундый дәртле җырлар язалар да миңа бирәләр. Мә, балакаем, мә, бу синең стиль, мә, сикер диләр. Инде быел шулай сөйләштек, әйтәм, гел сикерә торганнар гына булмасын инде, әз генә басып кына, шундый матур гына, тыйнак кына сүзләр белән, минем дә басып кына бер җыр җырлыйсы килә дигәч, Айдар абый Тимербаев шундый бер матур гына үзенең йөрәк түреннән саклап торган, беркемгә дә бирмим, үзем бәлки җырлармын дип саклап торган җырын бүләк итте. Бу чыннан да ярату турында. Бу ихлас ярату, хыянәтсез ярату, гөнаһсыз ярату турында җыр. Андый ярату булырга мөмкин бары тик әни кешенең, ана күңеленең баласына булган мөнәсәбәте, мәхәббәте турындагы җыр. Әниләр турында җыр инде. Әниләр турында бик күп матур җырлар җырлыйлар җырчыларыбыз. Э, барысы да диярлек була. Э, инде әниләр турында начар җырлар була да алмый инде ул. Менә безгә дә шушындый э, форсат килеп эләккәч, чыннан да мин дә шушы залда утырган барлык әниләрне инде янәдән шушы матур бәйрәм белән тәбрикләп, әле бүген залда шулай ук Оренбург ягыннан килгән минем әтием белән әнием дә утыра. Әниемне дә шушы бәйрәм белән тәбрикләп, әнигә 8 март бәйрәме белән бер тапкыр да чәчәк тә биргәнем юк ие. Дисәм ялгыш булыр инде. Әнигә, әни сиңа шушы матур чәчәкләрне бөтен Казан халкы алдында бүләк итим әле. Рәхмәт. Ох, монда Рамил хәзрәт, Райдар абыйлар, барысы да исәнмесез, Камил абый, исәнмесез. Монда кемнәр генә юк, исәнмесез, барысы да үзебезнекеләр икән. Барысы да. Чыннан да, инде һәрвакытта шундый шатлыклы мизгелләрдә генә булып, шатланып, һәрберебез дә үзегезнең, чыннан да менә залда утырган барлык әниләр, үзегезнең балаларыгыз өчен шатланып, куандырып, алар сезне гел шатлыкка гына, шундый, шундый гел әйбәт яктан гына сөендереп торсыннар, беркайчан да кайгы-хәсрәт китермәсеннәр. Сез инде аларга һәрвакытта кирәк булып, терәк булып яшәргә насыйп булсын. Менә шушы җырлыячак матур җырны да үзегезнең балаларыгыздан дип кабул итеп алыгыз әле, хөрмәтле әниләр. Һәм Айдар абый Тимербаев, авторы да монда утыра. Анардан да бер бүләк булсын әле сезгә. Сагына шул өзелеп, сагына шул Уйларда гел без балалар. Әнкәебез килде яныбызга, Күчтәнәчкә алып алмалар. Әнкәебез килде яныбызга, Иләребез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бөтен җимешләрдә Әнкәй алмалары тәмлерәк. Әнкәебез килде яныбызга, Иләребез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бөтен җимешләрдә Әнкәй алмалары тәмлерәк. Әй күңелле бергә чәйләр эчү, Татлы да соң алма исләре. Әнкәй белән бергә килгән кебек, Авылыбызның якты кичләре. Әнкәебез килде яныбызга, Илләребез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бөтен җимешләрдә Әнкәй алмалары тәмлерәк. Алмалар кебек әнкәемнең сүзләре дә тәмле изгеләр. Яшә әнкәй безне сөендереп, бирсен Ходай озын гомерләр. Әнкәебез килде яныбызга, Иләребез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бөтен җимешләрдә Әнкәй алмалары тәмлерәк. Әнкәебез килде яныбызга, Иләребез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бөтен җимешләрдә Әнкәй алмалары тәмлерәк. Өстәлдәге бөтен җимешләрдә Әнкәй алмалары тәмлерәк. Әнкәй алмалары тәмлерәк. Мәңге яшәгез, әниләр. Кайгы-хәсрәт күрми яшәгез. Өстәлдәге бөтен җимешләрдә Әнкәй алмалары тәмлерәк. Бик зур рәхмәт. Айдар абый, басып күрен инде, син дә. Айдар абый Тимербаев авторы Гөлнар апа белән бергә, тормыш чәчәге белән бергә. Бик зур рәхмәт, Айдар абый. Шундый матур җырларга безнең безне татар эстрадасы шундый матур җырларга күмеп торганың өчен.